Hayırlı kün Татарстан, hayırlı kün қадірлі телевизор қараушыларыбыз. Пәнжішәмбе ертәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне теләп кала. Сәйид Галиев исемендәге Мәдәният сарае Казанның иң өлкән мәдәният сарайларының берсе. Соннарга тукталсак, 60 еллык тарихында монда якынча 30 миллион тамашачы булып киткән. Сәйид Галиев исемендәге Мәдәният сараенда Гөлләр ансамбле эшләп килә. Үзешчән артистлар сәнгатебез, рухи мирасыбызны саклаучылар. Барысына сөйләп бетермим, моны сез үз күзләрегез белән күрергә тиеш. Халык җәүһәрләрен барлаучы хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов әзерләгән видеосюжетны карыйк. Бүйік Ватан соғышынан соң ауыр тормыш булуга карамастан, музыкага, сәнгатькә тартылу, күңелгә рухи азык кирәклеге ихтыяҗы артканнан арта бара. Завод, фабрик эшчеләре, алдынгы яшьләр, студентлар барысы да мәдәният сарайларына тартыла башлый. Дәрвишләр бистәсендә урнашкан Сәйид Галиев исемендәге Мәдәният сарайында үзешчән сәнгать түгәрәкләрен оештыруда алдынгылардан санала. Яшьләрнең мәнфәгатен аңлап, аларны үзенә чакыра. Безнең менә бу Мәдәният сарае дөрестән дә Казан шәһәрендәге зур мәдәният сарайларының берсе һәм зур тарихлы Мәдәният сарае. Аның тарихы, аның эшчәнлегенең тарихы Бөек Ватан сугышы елларына барып тоташа дисәк тә ялгыш булмас. Чөнки билгеле булганча бирегә сугыш башлангачыннан Ленинград шәһәреннән оптика механика заводы күчеп килә, үзенең эшчеләре белән бергә. Беразрак вакыттан соң инде блокада башлангач, шул Бөҗрадан исән-сау чыккан Ленинград шәһәр халкы бер өлеше эвакуацияләнә. Ленинград халкы дәрвишләр бистәсенең үсешенә дә, рухи мәдәни тормышына да зур йогынты ясый. Әлбәттә, сугыштан соң завод кире Ленинградка күчерелә. Аның урынында игезәге булып Казан оптика механика заводы кала. Ул елларның хатирәсе, Ленинград кешеләренең истәлекләре бүген дә кадерләп саклана. Чөнки алар үзләре белән шул чордагы Ленинград шәһәренең рухын, мәдәниятен, көн күреш гадәтләрен алып киләләр. Берничә ай эчендә завод аякка басып, фронт өчен продукцияне җитештерә дә башлый. Ә инде җитешмәгән эшче кулларны якын тирәдәге авыллардан җыялар. Шундый авыр шартларда яшәсәләр дә, рухи якны, рухи азыкны онытмыйлар дип әйтәсем килә. Чөнки шушындый авыр шартларда да алар клуб вазифасын үтәгән баракка җыелып, авыл яшьләре, авыл кешеләре бит инде алар шул авылча җырлап, биеп, уеннар уйнап төрлечә үзләренең күңелләрен үзләре ачканнар. Һәм шул елларда иҗат түгәрәкләре дә барлыкка килә башлый. Мәсәлән, безнең Мәдәният сараенда эшләп килүче Рус халык театры 41 елда оешкан. Татар халык театры 1946 елдан башлап эшли. Шулай җыр түгәрәкләре, бию түгәрәкләре, алар барысы да шушы барак клубта оешкан коллективлар. Ә инде 1959 елда безнең бу Мәдәният сарае ачылгач, әлбәттә инде үзешчән коллективларга иҗат итәр өчен бу бик зур мәйданга әверелә. Әлеге Мәдәният сарае оешкан көннәреннән башлап үзенең кочагына татар һәм рус телле театрларны, бию, җыр һәм музыка ансамбльләрен сыендырды. Гөлләр татар халык җыр һәм музыка ансамбле дә үзенең башлангычын шул елдан алып исәпли. Шулай итеп, бу ансамбльнең иҗади гомере 60 елдан артып киткән.
Әлеге ансамбльне 1961 елда безнең татар сәнгатендә зур урын алып торучы күренекле шәхес Рәис Сафиуллин оештыра. Ул шушы ансамбль оештыру тәкъдиме белән килгәч, әле безнең мәдәният йортының ул вакыттагы җитәкчеләре бик ышанып та бетмиләр. Бер-ике тапкыр килер дә туктар инде бу дип уйлыйлар. Ләкин алар Рәис абыйның нинди характерлы кеше икәнен белми ул вакытта. Һәрбер тотынган эшен җиренә җиткереп, азагына хәтле башкара торган үҗәт кеше икәнлеген белмиләр. Һәм Рәис Сафиуллин чынлап та җиңсызганып шушы коллективны туплау эшенә керешә. Рәис Шаһимәрдән улы Сафиуллин танылган баянчы, һәвәскәр композитор. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында озак еллар дәвамында концертмейстер булып эшли. Казанның Дәрвишләр бистәсендәге Сәйд Галиев исемендәге Мәдәният сараенда 42 ел буена үзешчәннәрнең милли уен кораллары оркестрын һәм вокаль ансамблен җитәкләгән. Поселке Дербышки в жилом массиве. Дәрвишләр бистәсендә урнашкан Сәйд Галиев исемендәге Мәдәният сараенда 1961 елдан Рәис Шаһимәрдән улы Сафиуллин үзенең иҗат эшчәнлеген башлап җибәрә. Беренче карашка гади генә булып күренгән әлеге талант иясе ныклы нигез булдырып, бүгенге көнгә кадәр яшәп килүче коллектив туплый алган. Үзешчән талантларны дөрес җырларга, музыка уен коралларында уйнарга өйрәтеп, сәхнәгә чыгып чыгышлар ясарлык дәрәҗәгә җиткерә алган шәхес. Соңрак җыр һәм музыка ансамбле итеп туплап, аны халык ансамбле дәрәҗәсенә кадәр күтәрә. Әлеге коллектив Россия шәһәрләрендә күп чыгышлар ясый. Татарстан авыл калаларында да танылу ала. Җиде кешедән генә башланып киткән ансамбль була ул вакытта. Ул баянын күтәреп, шушы бистәдә өйдән өйгә йөреп, эшчеләр яшәгән тулай торакларга кереп, анда җырга, моңга сәләте булган яшьләрне ачыклап, аларга татар җырының моңын, һәңен аңлатып, уен коралларының ничек уйнавын аңлатып, менә шулай әкренләп берничә айдан инде 30-га якын кеше җыелышы ансамбльгә. Рәис Сафиуллин Дәрвишләр бистәсендә үзе оештырган коллективны халык коллективы дигән мактаулы исем алу дәрәҗәсенә үстереп җиткерә. Коллектив белән Татарстан авыл калаларында гына түгел, чит төбәкләрдә, Россия шәһәрләре сәхнәләрендә дә чыгыш ясый. Үзәк телевидение аша татар җырын бөтен илгә яңгыратуга ирешә. Мен инде 72 елына килдем. Ул вакытта ансамбль төзелгән иде, зур иде. Мен җырга, моңга гашыйк кеше. Кичкенәдән Рәис Сафиуллинның уйнавын радио аша тыңлап үстем. Мәктәпне тәмамлагачтан Казанга килдем. Шуннан урнаштым оптико-механический заводка. Декабрьдә инде ансамбльгә килдем. Рәис абый миңа дөрес җырлау алымнарын өйрәтте. Зур сәхнәләргә юл ярды. Рәис абый бик таләпчән кеше иде. Ул җырның һәрбер ичеген куеп, бер дә онытмаслык итеп өйрәтә иде. Ул шундый итеп уйлап бирә иде. Кайчакта җырларга, башларга да тып куя идек. Үзе уен кораллар ясый башлады. Кубыз, курай, гармоннар ясый башлады. Ул җырчыларны җырларга гына түгел, инструментларда уйнарга өйрәтте. 61 елны Казанда, Татарстанда беренче булган үзешчән сәнгать группасын оештырды. Анда ансамбльләр, курай ансамбле, кубызлар ансамбле, баянчылар ансамбле оештырып җибәрде. Рәис абый ничектер менә шундый гади дә иде, таләпчән дә иде. Шундый менә шундый итеп куя иде ансамбльне. Без анда икенче семинарга эшкә барган шикелле бара идек. Бер кайчан дәрес калдырмадык. Ул инде дәрес вакытында чебен чыккан тавышлар ишетелеп тора иде. Шул хәтле тыныч була иде. Мен 82 елдан бeri менә шушы ансамбльгә йөрим.
Вакытта мен келгенде Рәис абый еді. Мен өзімді бек бақытлы кіші етіп хисетем. Вакытта Рәис абый көп қырлы талант иесі. Бізге татар халық жырлары үйретеді. Тайттырып. Рәис абый бек яратайды. Дикция біз дұрыс болсын deyip. Көп халық жырлары үйрендік. Ансамбльдегіне түгіл біз өзімізді де ялғыз сахнеде нече көзіңді татарға ялғыз жырларға үйретеді. Алып кетеді. Районларға, шәһәрләргә, авылларга. Мен үзем бу ансамбльгә 2006 елда килдем. Шунда инде мен Дания апа белән таныштым. Дания апа бу ансамбльгә 1968 елда килгән була. Ул 1969 елда уже Бөтен Союз Үзешчәннәр фестивалендә лауреат исеме ала. Дания апа бик тә уңган, булдыклы эшчән кеше иде. Аның менә бүгенге кисекендә күлмәге дә монда безне искә төшереп тора. Монда киреп киткән саен Дания апа үзе басып торган кебек. Дания апа менә шул үзенең истәлекләрен калдырыр өчен Рәис абыйның исемен дә мәңгеләштерү өчен Рәис абыйның баянда уйнаган көйләрен бергә туплап компакт диск һәм инде сагындым, бик сагындым дигән китабын нәшрият итте. 2003 елда татар халық жыр һәм музыка ансамбліне жетекші болып, музыкант, популяр жырлар авторы Альберт Шакиров белгіленә. Гадәттә, ұзақ еллар тотыраклы эшләп килгән коллектив яңа жетекші килгәч үзгәрешләр кичерә. Кемнәрдер китә, яңа кешеләр килә. Бу табигый хәл. Альберт Шакиров исә үз эшчәнлегендә иң беренче коллективта күптәннән шөгыльләнгән җырчыларга таяна. Рәис Сафиуллин мирасын саклаган хәлдә ансамбльне үзенчә үз юлы белән алып китә. Менә инде Аллага шөкер инде 20 ел ничек мин бу ансамбльне җитәклим. Ул вакытта безнең җитәкчеләр бу авыр эшкә алынасынмы дип сорау бирделәр дә, мин бер атна уйлап алдым. Ләкин ул вакытта әле эстрадада эшләгән вакытлар инде. Эстрадада акча да күбрәк, эше дә былай теге үзеңгә генә үзең хуҗа. Монда бит кешене өйрәтергә дә кирәк. Кеше белән эшләргә дә кирәк. Кешенең бөтен аларына характерлары төрле. Аларны да белергә кирәк. Аллага шөкер, менә хәзер инде мин бу эшсез үземне даже уйлап та ничек мин икенче җирдә хәзер эшләр идем дә мин бәхетле. Менә бу эшне алганга мин бик бәхетле. Шунысы куанычлы, үз иҗат юлларын Рәис Шаһимәрдән улы кул астында башлап җибәргән җырчылар бүген дә ансамбльдә төп көч булып тора. Алар төп репертуарны алып баручылар да, яңа буын җырчыларын коллективның гореф-гадәтләре белән таныштыручылар да. Гөлләр ансамблендә Рәис Сафиуллин өйрәтеп калдырган җырларны, бигрәк тә Рәис аганың үзе иҗат иткән җырларын бик теләп башкаралар. 76 елдан бері татар жыр һәм музыка ансамблі коллективына кабул ителдем. Менә инде быел августта 47 ел була. Шулай ук стажым зур инде. Җиң сызганып, шушы җыр дөньясына, моң дөньясына мин кирип киттем. Телевидениегә барып, ул чагында турыдан-туры чыгышлар ясыйдым. Колхозчылар көненә, укытучылар көненә, сабан туй күрешләрен төшереп, атларга утырып, бүләкләр җыеп йөргәннәрне, әтәчләр белән йөгерешеп йөргәнне, төрле халкыбызның уеннарын уйнаганнарын төшереп, язмалар җибәрдек. Ансамбль ярышлары, оркестрлар ярышлары, аларны да без лайыклы рәвештә башкарып килдек. Радиога барып бик күп җырлар яздык. Анда инде безнең халкыбызның бию такмакларын, үзебезнең җырларны язып, алтын клад, алтын хәзинә булдырдык. Алар безнең хәзер дә яңгырап торалар. Шул вакытта безнең татар халкының җырларының үзенең юнәлешләре бар, такмаклары, такмасалары, мөнәҗәтләре, бәйетләре бар. Без аларны юлга чыгардык. Һәм инде татар халык җырларында яңаша үзгәртеп, шушындый элементлар, мелизматикалар кертеп яңгыратырган булдык. Әгәр дә безнең гөлләр ансамбле гөлләр шикелле чәчәк атып тора икән, димәк безнең күңелләребез шул чәчәктә утырачак. Олы яшьтәге кешеләрнең шуның кадәрле дә дәртле энергияләренең ташып торуларын күреп шаккатасың. Җырчылар, биючеләр, музыкантлар, аларның бит иң кечесенә дә 60 яшь тулып узган.
70-80 яшьне узып баручылары да аз түгел. Сокланып туя алмаслык тамаша күрсәтә алар. Шайымардан улы Раиса абыйның Аллага шөкер менә бөтен җырларын без үзебез җырлыйбыз. Инде аңа зур фестивальләр оештырабыз. Инде шундый шәхес турында аны үстерергә кирәк, аны онытмаска кирәк шундый шәхесне. Шуңа күрә бик зур рәхмәтле аңа. Бу безнең тарихыбыз, безнең хәтеребез, нигезебез. Дөресен әйткәндә 46 елда әле Дәрвишләр бистәсендә беренче тапкыр татарча сабан туйны да нәүше түгәрәкләргә йөргән кешеләр, татар театрына, ансамбльләргә йөргән кешеләр оештырган булганнар. Үзешчән сәнгать түгәрәкләрендә катнашучы коллективлар ел әйләнәсендә халыкка тугры хезмәт итеп бик күп кичәләр оештыралар. Концерт программасын тамаша кылучыларның күбесе үзләре кебек үк лаеклы ялдагы хезмәт ветераннары. Баксаң, күпме тамашачы аларның йөрәк җылысыннан үзләренә яшәүгә өмет чаткылары ала, күңелләрен тынычландыра. Репертуар бездә Аллага шөкер татар халык җырлары да бик зур, бик күп. Аннары үзем дә җырлар язам, үзем аранжировкалар ясыйм, төрле стильдә. Бар чисто фольклорный стиль, бар бераз эстрадныйча урамда, потому что урамда да эшләргә кирәк. Урамда төрле бәйрәмләрдә, урамда анда инде кирәк мощь, анда кирәк аранжировка, анда кирәк башка стиль. Башка стиль булса да, бераз халыкчанрак итәбез. Үзебезнең чиста эстрада стиле түгел. Бары белән аранжировкаларга да үзебезнең милли инструментларны кертеп, шундый бераз менә икенче төрле стиль, эстрададан аерыла. Салих Сайдашевның безнең җырлары аннары инде безнең ин яраткан үзебезнең Сара Садыкованың җырлары, Рөстәм Яхин, бөтен җырлар бар. Әйтәм, шуңа күрә бездә репертуар 60 җырдан күбрәк. Я уверена, что все те коллективы Дворца культуры. Әлеге коллектив бүген дә уңышлы гына чыгышлар ясый. Без үзешчән коллективларыбызга мөмкин кадәр ярдәм итеп сокларга тиешбез, чөнки алар сәнгатебез сакчылары, тарихи мирасыбызны барлаучылар. Киләчәктә дә мондый коллективларыбыз әлбәттә югалмасын иде, чөнки Гөлләр ансамбле кебек коллективлар, алар ни дисәң дә безнең татар җырын, татар моңын саклап торучылар да, күпмедер дәрәҗәдә үстерүчеләр дә, халыкка таратучылар да, һәм мәдәният сарайлары да киләчәктә кешеләрнең җыелып ял итү буш вакытларын уздыру урыны гына булмасын, ә менә шундый үзешчән артистларыбызга иҗат итәр өчен, үсеш алыр өчен бөтен мөмкинлекләре дә, бөтен уңайлыклары да булган мәдәният йорты булып калсын дип әйтәсе килә. Изге юлда йөрүчеләргә уңыш юлдаш була диләр. Бүген Гөлләр коллективы үз иләрендә кылач җәеп иҗат итә. Хәер, бөтен мөмкинлеге булган бу якты бинада рәхәтләнеп, дәртләнеп иҗат итәсе генә кала. Нинди якты, җылы кешеләр белән таныштык без бүген. Гөлләр ансамбле һәр вакыт шулай чәчәк атсын, мәдәниятебез дә гел үсештә булсын. Менә шундый матур теләкләр белән без сезнең белән саубуллашабыз. Алтын көздә җылы сүзләр ешрак яңрасын. Исән-имин булыгыз.